Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин вәл гакыйбату лил муттакин вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Әмма бәгъд. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, эфирда Имамнан сорыйк тапшыруы. Әлбәттә инде, пәйгамбәребезнең олуг сөннәте буенча без гыйлем өстәргә тиешбез. Аллаһу Субхана Тәгалә Коръәндә дә җитмештән артык урында гыйлем турында әйтә. Шуңа күрә инде безгә дә шушы гыйлем алырга, үзебезнең динебез белән кызыксынырга тиешбездер. Бүгенге тапшыруга килгәндә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, күреп торганыңча, бүген бездә кунакта Казаныбызның Рәхмәтулла мәчетенең имам-хатыйбы Рөстәм хәзрәт Ясәвиев. Рөстәм хәзрәт, әссәламү алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Вә алейкум әссәлам вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хәзрәт, инде, әлхәмдүлилләһ, менә бик матур тапшыру булырга ошап тора, чөнки бүген без балалар тәрбиясе турында сөйләшәбез. Инде сүзгә керешкәнче, менә сорауларга керешкәнче, гомумән, Динебез, динебездә балалар турында нәрсә әйтелә? Менә пәйгамбәребезнең балалар карата бәлки теге хәдисләре бардыр, үзенең мөгамәләсе, шулар турында сөйләп китсәгез иде, иншалла. Гомумән, әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ салләллаһу алейһи вә сәлләм. Амин. Балалар турында сөйләгәндә, гарәпләрнең бер сүзен искә төшерү урынлыдыр, Әүләдүнә әкбәдүнә, балалар алар безнең бавырларыбыз. Татар телендә балам йөрәк парәм дигән сүз бар инде. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм искиткеч йомшак булган балаларга. Ягымлы булган. Фатыйма кызы, кечкенә кызы янына килгәндә урыныннан торып аңа урын бирә торган булган. Ягъни кыз балага әти кешенең мөгамәләсе, ничек иттереп хөрмәтләве Кемдер, бәлки, уйлый торгандыр, ислам динендә хатын-кызга карата берникадәр кимсетү бар, кыерсыту бар, рәнҗетү бар. Бер дә алай түгел. Әгәр дә карасак Коръән аятьләрен, әгәр дә карасак Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм хәдисләрен, яшәү үрнәген, сөннәтен, бөтенесе дә әйтеп тора, димәк, ир баламы, кыз баламы, һәр барчасына карата тирән хөрмәт, ихтирам, кадерләү, яратып карау бар. Һәм Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм, димәк, игътибар итә бит инде, кайбер тупас ирләр, димәк, балаларын үпмиләр. Җаһилияттә булган ул тупаслык, җаһилияттә булган ул бераз салкынлык балаларны үстергән вакытта көчле булсын, теге сугышчан булсын, балаларына бит инде шундый куркыныч исемнәр бирә торган булганнар, мәсәлән, Кәлб, Эт дип атаганнар бааларын, Әсәд, Арыслан һәм башкалар, һәм башкалар. Һәм сораганнар гарәпләрдән әүвәле, Ни өчен бааларыгызга шундый куркыныч исемнәр кушасыз дигәч, алар әйтә торган булганнар, Дошманнарыбыз курыксыннар өчен. Ә ни өчен колларыгызны матур исем белән йөртәсез дигәндә, Ә коллар безнеке, өйдә булгач, алар күңелебезгә хуш килерлек матур исемле булсын дип әйтә торган булганнар икән. Инде балаңа куркыныч образ өстәү, ул, билгеле, ислам гадәт түгел. Балаң куркыныч кеше булсын, куркыта торган, өркетә торган, башкаларны куа торган, димәк, усал булсын, явыз булсын дип тәрбияләү ислам гадәтләреннән түгел һич тә. Шуңа күрә исламда яратып, хөрмәтләп, ихтирам белән тәрбия кылу каралган. Билгеле, монда бәхәс юк. Хәзрәт, инде менә сорауларга килгәндә, чыннан да мәшәкатьләр күп икән гаиләләрдә. Менә шуларның берсеннән башлыйк әле. Танышымның кызы намаз укый, ләкин яулык бәйләми. Мәктәптә аның ике яулык кигән дус кызлары бар. Икесендә дә тәртипсезлекләр күзәтелә дип әйтә. Яулык киеп, алар кебек буласым килми ди икән. Әтисе бу карарны хуплый һәм инде бу мәсьәләдә чишелеш бармы һәм булса нинди диләр. Җәмәгать, бездә шундый гадәт бар инде ул, фәлән мулла мәчеттә имам булганда мәчеткә бармыйм. Фәлән хәзрәт үлмичә торып, димәк ки, мәчеткә йөриячәк түгелмен, дип әйтәләр. Ул хәзрәт һаман яши әле. Йөрмим дигән кеше беренче вафат була, еш кына күрергә, димәк, ишетергә туры килә шундый хәлләрне. Кызганыч, безнең халык Кемдер өчен тотам, кемдер өчен йөрим, кемдер өчен барам дип, бәлки, уйлый торгандыр. Алай һич тә дөрес булмас. Дөреслек, Аллаһ ризалыгын алырга теләүдә. Билгеле, Ике мөселман кеше холык-фигыленә карап, әхлагына, әдәбенә карап, алар икесе ике төрле булырга мөмкин. Инде яулык бәйләде дә, ул инде ал да гөл, ягъни ак һәм йомшак булды дигән сүз түгел. Балаларның бит әле тәрбия кыла торган әти-әнкәсе бар. Алар үзләрен ничек тота, алар балаларына никадәр ирек биргән яки бирмәгән, никадәр гыйлем биргән яки гыйлем кәсәләре буш, буш кәсә белән әллә нәрсә кылып булмый инде. Димәк, мультфильмда нәрсә карыйсың, шуңа иярәсең. Әгәр дә өйдә бернинди әхлак, әдәп тәртипләре аңлатылмаса, сөйләнмәсә, димәк, әти-әни нәсыйхәт кылмаса, дәрес бирмәсә, Күп очракта әти-әниләрнең үзләрендә дә юк инде, сер түгел. Шуңа күрә гаҗәпләнәбез, билгеле, кайбер әти-әниләр өстен, өстән генә фикерли, димәк, әһә, шуның кебек булмасын. Ә кайда меңләгән, миллионлаган тәртипле, әдәпле мөселманнар кайда? Әллә алар юкмы соң бер дә? Алар күп, җәмәгать, тәртипле, әдәпле, инсафлы, миһербанлы, шәфкатьле, ярдәмгә әзер торган мөселман кешеләре, әлхәмдүлилләһ, җитәрлек, шуларны күбрәк үрнәк итеп куяргадыр инде бу очракта. Чыннан да инде, ләкин, хәзрәт, менә бу яулык бәйләмәү мәсьәләсе, бу ир-атларның менә шушы сәбәп табуында, бәлки, Аллаһка карата ниндидер теге салкын карашыдыр. Чөнки кемнеңдер мисалында гына Аллаһның әмере булган яулыкны бәйләмәү бу әле тагын да икенче бер мәсьәләне тудыра бит. Анда, җәмәгать, шундый бер куркыныч бар. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтте бит, Йә әййүһәлләзинә әмәнү ку әнфүсәкүм вә әһликүм нара. И мөэминнәр, үзегезне һәм гаиләгезне Ягъни гаиләгездә кемнәр бар, барчасын җәһәннәм утыннан саклагыз. Менә син саклыйсыңмы, әти кеше, син ир кеше, гаиләнең башлыгы. Беренчедән, син, димәк, үзеңне сакларга тиешле җәһәннәм утыннан. Икенчедән, гаиләңне сакларга тиешле. Һәм гаиләңне саклаганда, син нәрсәләр эшләргә тиеш? Әллә син гаиләңнең, кыз балаларының, хатынының, димәк, ялангач тәнен күрсәтү юлы белән Мәшгуль буласың киләме? Әллә синең дәрәҗәң шуннан ба, шуннан дип беләсеңме? Халык каршында балаларны чыгарып бастырдың, димәк, ялым, ярым ялангач рәвештә, һәм моннан сиңа әҗер-савап булыр дип уйлыйсыңмы? Билгеле, бер дә алай түгел. Киресенчә, димәк, балаларга, хатыннарга, димәк, хатыннарыбызга, балаларыбызга, гаилә әһелләребезгә дини тәрбия биргәндә, Димәк, бәрәкәт була. Хәзрәти Али радыяллаһу анһу бу аятьне аңлатты, Димәк, гыйлем һәм әдәп өйрәтегез, диде. Монда балалар турында сүз бара, чөнки гаиләгә бит инде, әһелгә, җәмәгатькә, гаиләгә балалар да керә. Димәк, балаларны да син тәрбия кылырга тиеш. Ә тәрбия кылганда, димәк, гыйлем бирергә һәм әдәп өйрәтергә. Шулар турында сүз бара, диде хәзрәти Али радыяллаһу анһу. Шуңа күрә Болардан башка без беркая бара алмыйбыз. Кызганыч, мәчеткә йөргән, укырга йөргән халыкны әгәр дә күзалласак, дини тәрбияне алырга тырышкан, әдәп, әхлак дәресләрендә катнашкан кешеләрне күзалласак, аларның күбесе әби-бабай. Инде туры финишка килеп җитә, җитеп бара торган буын безнең, иң күп гыйлем ала торган кешеләребез. Гыйлем бит 70 тән башланмый торгандыр, ул 7 яшьтән башлана торгандыр инде гадәттә. Әгәр дә уңыш булсын дисәк, әгәр дә җәмгыятьтә тәртип, тәрбия булсын дип әйтәбез икән, димәк, анда бит балаларны тәрбияләргә кирәктер. Мәчетләрдә күбрәк балалар булырга тиештер инде, теге 70-80дәге әби-бабайлар түгелдер. Аларны күпсенеп әйткән сүз түгел, әлхәмдүлилләһ, киләләр инде пенсиягә җиткәч булса да инде. Гомер буе эшләгән, мәсәлән, гомер буе, бәлки, намазга әле басмаган булган, соңыннан аңлап, уйлап, фикерләп, Аллаһының рәхмәте белән намаз өйрәнергә килгән. Билгеле, без аларны якын итәбез, хөрмәт итәбез. Олыгайгач, олыгайган көннәрендә дә инде, армыйча, талмыйча, иртә белән, бәлки, кемгәдер ятагыннан кузгалырга да авырдыр, бәлки, өлкән кешегә авырган вакытлары да була торгандыр, инде шуңа карамастан киләләр. Ә яшьләр кайда, балалар кайда, җәмәгать? Шуңа күрә балаларны бирергә кирәк мәчетләребезгә. Инде чыннан да, балаларыбыз киләчәгебез дип әйтәбез. Шуңа күрә дөрес дини кануннарыбызга муафикъ рәвештә тәрбияләргә насыйп булса иде балаларыбызны. Хәзрәт, икенче сорауга күчәбез. Туганымның баласы бер төркем белән дуслашты. Әти-әнисенә бу иптәшләре бик ошап бетми. Алар баланы әлеге төркем белән аралашудан тыерга телиләр. Баланың аңлашыла ки, әлеге иптәшләре белән алга таба аралашасы килә. Бу мәсьәләне дустанә рәвештә ничек хәл итәргә була? Бала иптәшләре белән вакытны әти-әнисе белән уздыруга караганда күбрәк сарыф итә башласа, аны бу эшеннән туктатыргамы диелгән. Җәмәгать, билгеле, һәр әти-әни баласының киләчәген ничектер күзалларга тырыша инде. Кем була, нинди була. Әйтик, әгәр дә иптәшләре хәмер эчә икән, сүгенә икән, тәмәке тарта икән, бозык әшәке юлларда йөри икән, мәсәлән, билгеле, балаңны алар янында йөртергә кирәкмәс. Кызганыч, бүгенге көндә күп тәртипле балалар ниндидер арада бер халык телендә шайтан таягы дип әйтәләр инде, берәү килеп чыга да бөтен коллектив, бөтен җәмәгатьне, бөтен калганнарны боза башлый, димәк. Бер черек алма калган сәламәт алмаларга тәэсир иткән кебек, шуннан инде бөтен алмалар, димәк, бергә булган алмалар череп беткән шикелле инде. Билгеле, балаларның берсенең икенчесенә тәэсире зурдыр инде. Шуңа күрә әти-әни араларга тиешле. Ләкин тыю юлы белән генә монда нәрсә эшлисең? Син тап, әгәр дә кайдандыр булган дусларын тыясың икән, син тап яхшырак, хәерлерәк булган дус. Бармы ул андый кеше? Бала бит инде үзе ялгыз, димәк, үз эченә бикләнеп кенә яши алмый ләбаса. Аның әти-әнидән соң тормышны алып барасы бар, укыйсы бар, димәк, гыйлем аласы бар, хезмәт кыласы, кәсеп итәсе бар, гаилә корасы бар, димәк, үз эченә бикләнеп кенә ул бер ялгызакка әйләнмәс микән соң инде ул, буйдакка? Буйдакка әйләнмәс микән инде ул, ир бала булса? Сазаган кызга әйләнмәс микән инде ул, әгәр дә ялгызлыкны сайласа? Шуңа күрә, җәмәгать, монда әти-әни бөтен якны уйлап эшләргә тиешледер. Билгеле, балалар яхшы булган урыннарга барырга кирәк. Без бит юкка гына әйтмибез, мәчеткә барыгыз. Мәчеттә бергәләп туплану, аралашу, балаларыбызның яңа дусларын табу ихтималы зур. Хәерле дуслар, намазда булган, тәртипле булган, сүгенми торган, чисталыкны, пакьлыкны белә торган, кеше әйберенә кагылмый торган, хәрам дип белә торган, әти-әнине хөрмәт итә торган балалар белән дус, дуслаштыру, бу бит инде һәр әти-әнинең хыялы булырга тиештер инде. Хыял бит инде ул. Һәм аны мәчеткә барудан тыю, димәк, яки теләсә нинди урынга бирү һәм бер дә, әйдә ярар, үзе карар әле, кем дә булса табар әле, кем белән булса да сөйләшер әле, дип кул селтәгәннән соң күрәбез, күп татар мөселман гаиләләрендә үскән кыз балаларның әллә кемнәр арасына кереп китеп, шулар арасында югалганнарын күрәбез һәм киресенчә, татар мөселман гаиләсендә үскән малайларның егет булгач, Әллә кайларга чыгып киткәннәрен, димәк, күрәбез, зимагурга әйләнгәннәрен күрәбез, кире кайтмый инде ул. Күпләр кире кайтмый, кызганыч, аларын да күрәбез, бик авыр, билгеле. Хәзрәт, ярар, алдагы сорауга күчик. Сыйныфташ дустым шәһәргә киткәннән соң, авылга, туган йортына бик сирәк кайта башлады. Ә әти-әнисе аны сагына, көтә. Дустымны ничек туган йортына ешрак кайтарырга күндерергә икән? Ятим балалар йортына алып барырга кирәк, ялгыз картлар, карчыклар яшәгән урыннарга алып барырга кирәк. Инде кешегә бит инде акыл өйрәтеп кенә булмый, аңа күрсәтергә кирәк. Димәк, бар шундый гаилә, бар шундый кешеләр, гаиләсез яшәгән, ялгызак. Ятим бала, әти-әнкәсе ташлап киткән, беркемгә кирәк түгел. Әйе, тәрбиячеләр тырыша инде, булдыра алганча укытучы, мөгаллимнәр тырыша, бәлки бу бала аякка бассын, дәүләттән ниндидер ярдәмнәр көтелә торгандыр, фатир ягыннан, әйтик, ниндидер акчалата ярдәмнәр ягын, ләкин бит кешенең бәйләп куелган туганнары булырга тиеш ләбаса. Нормаль булган мөселман җәмгыятендә бит ятимнәр йорты, картлар йорты дигән нәрсә юк та бит инде. Менә шунда барып күрсәтергә кирәк, димәк, ялгызларны нинди юл көтә? Ялгыз кеше, гаиләсез кеше, әти-әнкәсез булган балалар нинди тормышта яши, нинди авырлыклар аркылы уза, шуларны күрсәткәннән соң, фәкыйрьләр, мескеннәр, мохтаҗ булганнарның гаиләләрен карап, аларның яшәгән шартларын барлап, үз күзе белән күргәннән соң, Әтисе тырышканының кадерен белер, иншаалла. Әтисе аның өчен ничек тырышкан, иртәдән төнгә хәтле эшләгән, әнисе төннәрен йокламаган, пешергән, димәк, аны дәвалаган, авырган вакытта аның өчен чапкан, үзе йокламаган, үзе ашамаган, баласы турында кайгырткан, авыр вакытта да нәрсәдер өмет итеп түгел баласыннан, ә бәлки чын күңелдән, димәк, тулысынча җаны-тәне белән, фидакарь хезмәте белән балалар өчен яшәгән әти-әниләрне күрәбез һәм күп балалар аны бәяләм, бәяләми. Менә шул авыр тормышларны күрсәтергә кирәктер инде. Чагыштырган вакытта кеше кайвакытта аңлый бит инде, шулай бит, ташландык хәлдә калганнарны. Гомумән, әти-әнигә карата мөселман кешесенең мөгамәләсе нинди булырга тиеш? Җәмәгать, менә күз алдына китерик, Коръәндә бит Аллаһ Тәгалә әйтте, Хәмәләтһу уммуһу вәһнән галә вәһнин. Әни кеше үз карынында баласын бер авырлык яки авыртынудан икенчесенә кадәр күтәреп йөртте. Беренчесе көмән белән бәйле, икенчесе тулгак белән бәйле. Рус телендә момент рождения ребенка, тулгак. Ирләр өчен бер мизгел инде ул, хатын-кыз өчен андый әйбер түгел бит инде ул. Хатын-кыз никадәр, димәк, авырлык кичерә баласын дөньяга китерү өчен генә дә бит инде. Бала бит аны белми, аңламый, аның турында сөйләүче юк бит аңа. Элек бит кендек әбиләре әйтә торган булганнар балаларга, Балакаем, анаң сине авырлык белән тапты. Үзе кабул итеп алган бит инде ул шул кендек әбисе. Алар бит тәрбияче булганнар, алар балаларга, димәк, нәсыйхәт бирә торган булганнар, исләренә төшерә торган булганнар, балаң, анаң сине авырлык белән тапты, авырлык белән күтәреп йөрде, өзлекте, димәк, арды, алҗыды, димәк, ә син ничек карыйсың, димәк, анаңа? Ничек мөгамәлә кыласың, нәрсә әйтәсең, нәрсә эшлисең, нәрсә эшләргә әзер син, мәсәлән, анаң өчен. Шулай тәрбияли торган булганнар инде балаларга. Хәзер менә боларны әйтүче юк бит инде. Әйтүче юк, кызганыч. Чыннан да, менә бу пәйгамбәр үзенең хәдисе бар бит әле, хәзрәт, кыямәт көне алдыннан ата-ана үзенең патшасын, патшабикәсен табыр дип. Әйе. Бар андый хәдис, Кыямәт көне җитмәс, димәк, кол хатын үзенә хуҗабикә тудырмыйча дип әйтелә инде. Әнкәсе кол булыр, баласы хуҗа яки хуҗабикә булыр. Бик мөшкел хәл, димәк, бу нәрсә. Күп гаиләләрдә күрәбез, әти-әнинең хакы юк шикелле. Әти-әни кол кебек, балалары түрә кебек. Татар түрә булса, чабатасын түргә элә дигән сүз бар бит инде. Син үз кулың белән кечкенәдән баланың түр, баладан түрә ясагансың, чабатасын түргә элгән, өстәлеңә каршыңа китереп куйган, димәк, мә, ю, мә, чистарт, мә, пешер, мә, димәк, көйлә, мә, тегене эшлә, моны эшлә. Бала әти-әнкәсен үзенә нәрсәдер тиешләр дип кенә кабул итә, бүтән яктан кабул итә белми, үзе дә нәрсәдер тиеш икәнлеген аңа аңлатучы юк. Әти-әни үстерде, димәк, тәрбияләде, булды. Унсигезе тулды, артына типте, чыгарып җибәрде. Хакы бар. Хакы бар. Үзе күр, үз дөньясында үзе көтсен. Бу, билгеле, ир балаларга кагыла. Кыз бала әтисенең кул астында булуы хәерле. Кирәкми теге, тегендә-монда тибеп җибәрергә кыз балаларны. Малай кеше эшләсен, чапсын, йөгерсен. Кыз бала өйдә булсын. Кыз бала турында кайгыртсыннар. Ул киләчәктә әни була торган кеше, балалар тудырга тудыра торган, кияүгә чыга торган кеше. Аңа бераз йомшаграк булсыннар. Ә малайлар йөгерсен, чапсын. Йомышчы малай дигән сүз бар, йомышчы кыз дигән сүз юк. Йомышчы булгач, тиз чабарга тиеш бит инде. Хәзрәт, алдагы шулай ук бер сорау. Ике игезәк бала сүзгә килеп бер-берсе белән аралашмый башлады. Хәтта син миңа моннан соң туган түгел кебек сүзләр дә яңгыраган. Хәзер аларның аралары җайланды бугай инде, игезәкләр бер-берсен тагын да ныграк сөяргә, туган итәргә тиеш дип кабул итәм. Алар бер күзәнәктән, бер карыннан. Игезәкләр бер-берсенә начар булганын сизәләр дә дип әйтәләр. Игезәкләргә бер-берсенә ачуланырга, сүзгә килергә ярыймы? Аларга хөкем башкамы, әллә инде шул ук каламы, башка кешеләр кебек? Игезәкләр хакында укыганым юк, мәсәлән, бар күрше хакында. Мәсәлән, күршенең мал-мөлкәтен урласаң син, башка кешегә, башка кешенекен урлаганга караганда ун өлеш сиңа, димәк, гөнаһ артыграк килергә мөмкин. Ун дәрәҗә артыграк син, димәк, яманлык эшләргә мөмкинсең. Яки бүтән төрле гөнаһ эшләсәң, шул күршегә карата аның, димәк, ихтирамына, безнең халык телендә йөз сугу дигән сүз бар инде, честь и достоинство, аның намусын, дәрәҗәсен төшереп нәрсәдер сөйләдең икән күршеңнең, башка кешенекенә караганда бу гөнаһ артыграк булыр, дәрәҗәсе. Чөнки күрше хакы бар. Күпләр менә бу турыда уйлап бетерми, димәк, башкалар күршеләр белән тигез дип уйлыйлар, алай түгел. Ә игезәкләр очрагында баш башка туганнарга караганда якынрак булырга тиеш дигәнне укыганым юк. Ләкин бер нәрсә бар. Адәм аләйһиссәламнең балалары игезәк-игезәк булып туа иде. Һәм ул вакыттагы булган шәригать нигезендә, димәк, бер карында яткан малай белән кызның үзара булган никахлары тыелган иде. Бергә, димәк, бер вакытта яткан, бер вакытта туган. Үзара ярамый иде. Башка вакытта туган, башка вакытта, димәк, дөньяга килгән бала белән генә ярый иде никахлары. Булган шундый чикләү, димәк, бүтән нәсел булмаган вакытта бит инде. Шундый чикләүләр булган. Ничек кенә булмасын, Алла Тәгалә шулай насыйп иткән икән, әгәр дә сиңа, димәк, бергә туарга, бергә үсәргә, бергә бер төслерәк булырга инде, төсең, битең, теге татар телендә суйган да капланган, копия, нәкъ үзең бит инде ул, шулай бит. Инде шуннан да якынрак тагын кем булырга мөмкин, ата-анаңнан соң инде сиңа. Инде шуның белән дә сугышып яшәргәме инде? Кешеләр бит әллә нинди башка милләттән булган балаларны тәрбиягә алып үстергән вакытта, җылы-җылы, кызгана-кызгана, жәлли-жәлли аларга ярдәм иткән вакытта, мәсәлән, бар шундый мәрхәмәтле кешеләр, әлхәмдүлилләһ, инде син игезәк туганың белән сугышып ят, имеш. Билгеле, килешә торган әйбер түгел инде. Инде Игезәкләр шундый кызыклы күренеш дип карыйсың инде теге танышлар арасында булса, гадәттә бит инде бер-берсенә бик охшашлары бар. Әйе. Ә бер-берсенә бик охшамаганнары да бар. Игътибар иткән бар микән теге? Иногда уйлап куясың, бу синең теге бер туганыңмы? Юк, ул минем игезәк әле дип тә куялар теге. Аптырап та куярсың иншалла. Ничек кенә булмасын, бер туганнар да, игезәкләр дә, алар бер туган, матур яшәсеннәр. Хәзрәт алдагы сорау, танышларымның һәм туганнарымның да балаларын артык иркәләвенә игътибар итәм. Бер танышым хәтта, әти-әнием безнең белән кырысрак булды, ә оныклар белән йомшак хәзер, дип нәтиҗә ясый. Димәк, безне үстергән кырыс буын да хәзер йомшаграк килеп чыга. Баланы өф-иф итеп кенә үстерүгә караганда бераз гына кырысрак үстерү яхшы түгелме икән? Җәмәгать, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм юкка гына әйтмәгән бит инде, Җиде яшьтә намазга бастыра башлагыз балаларыгызны. Ун яшьтә инде суктырырга мөмкин. Бу инде кырыс тәрбияне аңлата бит инде. Инде үтенеп, сорап, ялынып түгел бит инде. Бу очракта кырт, катырак, кырысрак итеп, без инде бигрәк тә әтиләргә әйтәбез, тәрбиядә катнашыгыз, дибез. Кайвакытта әниләр әтиләргә мөмкинлек бирмәскә тырыша тәрбиягә. Ә без беләбез, әтиләрнең кайвакытта бер-ике әйткән сүзе җитә, Кайвакытта усалрак карашы да җитә, балалар шунда ук шым була, балалар шунда ук, димәк, үз урыннарына утыра, димәк, үзләрен бала икәнлеген белә. Алла Тәгалә юкка гына бит инде ирләргә матурлыкны әллә ни бирмәгән, маймылдан бераз гына чибәррәк булса җитә инде. Ләкин кырыслык биргән кирәк вакытта, каты тавыш биргән, димәк, калынрак бит ирләрнең тавышы, куллары көчлерәк бит инде. Инде шуңа күрә шушы гаиләдә иң көчле булган зат бер карап куйды икән, балага җитә инде ул. Әгәр дә әни кеше, балалар атагыз Атагыз нәрсә әйтер, балалар, атагыз кайта, шым булыгыз, дип, шулай әтине зурлап куя икән, бу инде элек-электән тәрбиянең матур ысулы булган, артык кычкырырга да кирәкмәгән. Хәзер бит инде әниләр өзгәләнә, нервылары чыгып бетә, үзләре борчылып бетә, димәк, җылап бетәләр. Әниләр үзләре кечкенә бала шикелле күп гаиләдә, димәк, нәрсә эшләргә белмичә аптырап калалар, бала белән баланы ничек тыңлатырга икән, дип. Исегезгә төшерегез, яныгызда бит инде ирегез бар инде. Аңа тапшырыгыз. Димәк, син бит кияүгә чыккансың, ир-егеткә чыккансың. Ул да катнашсын, димәк, тәрбиягә. Аннан да соралачак кыямәт көнендә тәрбия хакында. Гомумән, хәзрәт, менә бу тәрбия дигәндә, Без инде карыйбыз, бала тумыштан алып дип тә, баланың әти-әнисе үзе кечкенә чакта тәрбияләнергә тиеш дип тә әйтәбез бит инде. 10 яшькә кадәр алган тәрбия бар дип әйтәләр. Аннан соң 10 яшьтән соң аны үзгәртергә кыен дип әйтәләр. Бәлки шуңа инде 10 яшькә кадәр ияләшмәсә кырысрак булыгыз дип әйткәндер пәйгамбәребез. Ләкин гомумән тагын нинди менә киңәшләр бирер, бирер идегез менә бала тәрбиясенә карата? Хезмәт, кәсеп, һөнәр. Бөтен бала бертөсле булмый. Кайсыдыр, әйтик, кул эшләренә оста була, кайсыныңдыр зиһене зирәк була инде, тапкыр була, бик башлы була инде, шулай итеп акыллы була. Шуңа күрә сәләтенә карап, кайсы юнәлештә китәргә, әйтик, аның сәләте бар, Алла Тәгалә нинди мөмкинлекләр, нинди нигъмәтләр биргән, шуларны вакытында күрергә кирәк һәм үстерергә кирәк. Бирергә кирәк укытучыларга, остазларга бирергә кирәк. Элек Зур мәктәпләре булмаган вакытта бит инде остазлар тәрбиясе булган. Һәр әти-әни, хәтта әти булмаган, әтиләре үлгән вакытта да әниләре кулыннан тотып малаен остазга алып бара торган булган. Шулардан зур галимнәр чыккан, зур кешеләр чыккан бит инде. Остазлар тәрбиясе белән, Аллаһның рәхмәте. Шуңа күрә күп әниләр бу турыда белмиләр хәзерге вакытта. Үзләре тырышалар малай кешене тәрбияләргә. Малай кеше бит инде күптән кул арасына чыгып бара инде ул. Мәсәлән, унике-унөч яшь. Аңа әни белән кызык түгел инде. Аның чабасы килә. Аның атка сикереп менеп атланасы килә. Аның, димәк, машинада җилләп җилдертәсе килә, әйтик, бозда шуасы килә, агач башына менәсе килә. Әни кеше әйтә инде, улым, менмә, шырпы кадалыр. Егылырсың. Батарсың, кермә. Йөзә белмисең, керә күрмә. Әниләр менә шулай үстергән вакытта, инде бу баладан үзе тырыша-тырыша җебегән ир ясый бит инде әни кеше. Үзе тырыша-тырыша. Үз кулы белән, димәк, җебегәнлекнең сазлыгында батыра баласын. Калдыр балаңны, димәк. Батмас, иншалла. Башкалар батмаган бит. Йөзәргә өйрәнсен кечкенәдән. Бассейнга бир. Әтисе бардыр, туганнары бардыр. Күп балалар әтисез үссә дә, әтисенең булган туганнары бар, ләкин, кызганыч, ник шунда берсе бу баланың тәрбиясенә игътибар бирсен? Кайвакытта әтиләре вафат була яки ташлап китә, ләкин туганнарының ярдәме белән кайбер балаларның аякка басканнарын күрәбез, искиткеч яхшы, төпле, акыллы, фикерле. Гыйлемле шәхес булып, димәк, әверелә, Аллаһның рәхмәте. Менә шул вакытта нык ярдәм кирәк. Әни кеше берүзе нәрсә эшли ала инде? Туганнар элек-электән ярдәм итә торган булган. Бу ислам кыйммәтләреннән. Туганлык җепләрен саклау, хезмәткә өйрәтү, кәсепле итү, һөнәрле итү, баланың сәләтләрен ачарга тырышу, болар инде элек-электән булган ислам динендә, әлхәмдүлилләһ. Аллаһуга шөкер. Инде менә шушы Өф-өф итеп кенә үстерүдән бәлки барлыкка килгән бер проблемадыр. Алдагы сорау, узынган балалар күбәйде кебек. Кайвакыт хәтта киноларда да бу проблеманы күрсәтәләр. Бала каршы әйтә, кычкыра, хәтта өйдән чыгып китә. Нигә хәзер балалар узынган рәвештә үсә соң? Чөнки, җәмәгать, әти-әниләр Ипигә май ягып бирәләр. Игътибар итегез, үсеп буй җиткән баласына да әни кеше, әни кешенең җылылыгы ташып тора инде. Менә ташып тора ул. Җылылыкны кая куярга белми, пешеп, кызып чыккан инде ул аның. Ипигә маен ягып бирә, баласы инде 15 яшьлек малай көтеп утыра. Үзе яга белә бит инде ул аны. Әни кеше үзе яга, бирә. Киендерә, үтүкли, башына кидерә, аягына кидерә, тегесен чистарта, монысын ышкый. Соң ул Үз кулы белән, димәк, әвәли бит инде ул аны. Әвәли, димәк. Моннан бер нәрсә дә чыкмасын, бер нәрсә дә булдыра алмасын бу, яши белмәсен дип, үзе аңламыйча тырыша инде ул аны. Сукырлык, сукырлык инде, кызганыч. Менә шул әти-әниләрнең сукырлыгы, кызганыч, боза күп балаларны. Юкса балаларның теләкләре дә бар, мәсәлән, үзләре эшләргә, үзе башкарырга, үзе булдырырга. Аның үзенә шулай ошый. Юк, шуны, димәк, һаман да басып, тик кенә тор, үзем киендерәм. Мисал өчен. Кирәкми алай. Хәзрәт, менә узынган балалар, алар чыннан да юк түгел, бар кебек. Һәм кайчакта психологлар Инде бу очракта киләләр һәм әйтәләр, менә балаларда бит төрле типлар бар. Менә сез әйткәнчә, сәләтләре төрле булган кебек, психологик типлары да төрле. Аларга төрле караш кирәк. Менә сез бу яктан, психологик яктан теге бу әйбергә ничек карыйсыз? Менә теге психологлар әйтә дигәч, теге кемдер әйтә бит инде, әй, психологлар алар беләмени дип инде. Җәмәгать, искә төшерик, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм вакытын. Сәхабәләр, табигыйннар, табигу табигыйн, беренче өч булган мөселманнар. Ул вакытта мөселманнар әле грекларның язган китапларын укымыйлар иде. Ул вакытта алар Аристотель кебек, Сократ кебек, Пифагор кебек, башка сүз осталары булган Платон, Әфләтун дип әйтәләрен, аларны белмиләр иде, аларның гыйлемнәрен, димәк, алмыйлар иде. Коръән белән, сөннәт белән, дин белән бара иделәр. Һәм мондый, димәк, кыенлыклар юк иде. Элек психологка бармый иде мөселманнар. Кыенлык килеп туса, Аллаһ Тәгаләдән кулларын күтәреп сорый иде. Төннең өченче өлешендә җылый-җылый баласы өчен дога кылып, психология элек менә шулай иде. Соңыннан болар ташланды, болар китте. Мөселманнар арасына грек китаплары үтеп керде. Кирәге дә керде, кирәкмәгәне дә керде. Әйттеләр, Һарун әр-Рәшиднең улы Мәэмүн, хәзер хәтерләмим, әллә 200 дөягә төяп алып кайтты, димәк, китапларны Византиядән. Бәйтүл-Хикмәһ дигән, димәк, китапханә оештырды. Шунда яхшысы да керде, яманы да керде шунда. Византиядән, димәк, китаплар алып кайттылар Багдадка бит инде. Шуннан мөселманнар укый башладылар. Әкрен-әкрен мөселманнарның галимнәренең язган китапларын ташлап, грекларныкын укый башладылар. Шуларны күтәреп алдылар Европа, Россия кебек башка илләрдә югары уку йортларында укый башла, укыта башладылар. Зигмунд Фрейд Күпме халыкны бозган, күпме халыкка бозылу өчен, димәк, ирекне, мәхәббәтне игълан итеп, кешеләр хайваннар шикелле яшәсен өчен бик каты тырышкан Зигмунд Фрейдның, димәк, тәгълиматлары югары уку йортларына үтеп керде бит инде. Шуны матур сүзләр белән төрделәр, психология дип атадылар, фәлсәфә дип атадылар, башкасы дип атадылар, матурлык дип тә, конфет кәгазе шикелле төреп, матур иттереп, шоколад иттереп бирделәр һәм безнең халык шуны ашый башлады, йота башлады һәм нәтиҗәсен күрәбез инде. Гаиләләр унның җидесе, сигезе таркала. Балалар әтиләре, әниләре исән булып, һаман да әтисез, әнисез яшиләр. Күп ирләр, димәк, гаиләсен карамый, сакламый, тәрбия кылмый, гыйлем бирми, үзе дә алмый. Балаларны да бирми. Шуңа күрә психолог дигәндә әллә ни егылып китәргә кирәк түгел дип атыйм, аңлатырга тырышам. Бу безнеке түгел. Бәлки, бераз гыйлем бар, нәрсәдер ярдәм итә торган акыллы, хикмәтле кешеләр бардыр халык арасында. Әбиләр, бабайларның сүзләре кыйммәтлерәк психологныкына караганда. Бактың исә, әби, бабай, әйтик, 50-60 ел никах белән яшәгән, Әчесен-төчесен күргән. Аның сүзе кыйммәтрәк инде, биш-җиде ел укыган психологныкына караганда дип беләбез инде. Ул психологның үзенең гаиләсе юк, яки үзе аерылган, яки үзе балаларын ташлаган. Үзендә булмаганны кешегә өйрәтеп сөйләп йөри инде ул бичара. Ягъни без бүгенге көндә күбрәк инструментларга басым ясыйбыз. Менә мондый инструмент кулланып кара, мондый инструмент кулланып кара. Үзебезнең динебезгә асылынып, асылыбызга кайтмыйбыз кебек. Әйе, һәм дин һәм шәхес. Элек-электән дин һәм шәхес тәрбияләгән балаларны, яшүсмерләрне, халыкны. Остазлар. Остазлар, әйе. Шәхесләр, димәк, акыллы, тәртипле, гыйлемле, хикмәтле шәхесләр тәрбиянең нигезендә торганнар алар. Хәзер алар бит читтә, тәрбиягә катнашлары юк. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, бу Бик мөһим, аларны кайтарырга кирәк. Куну раббаниин дип әйтелде Коръәндә. Раббаниләрдән булыгыз. Раббани кем? Раббани менә шундый шәхес инде ул. Үзе мөгаллим, үзе галим, үзе хикмәт иясе. Менә шундый мөгаллим дә, галим дә, хикмәт иясе дә булган һәм үзе гамәл дә кылучы. Бөтенесен үзенә туплаган шәхесләр булыгыз, дип әйтте Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә. Менә шундыйлар шәхесләрне кайтарырга, укытырга кирәк. Димәк, бу укытырга дәлил инде тагын да. Хәзрәт, инде менә монда соңгы сораудыр бу бүгенге тапшыруга, иншалла. Һәм ул бәйле менә безнең алдагы килгән сораулар белән. Ләкин шулай да бер нәтиҗә ясап куйсагыз иде, иншалла, бүгенге тапшыруга. Сорау болай яңгырый. Олырак буыннар белән аралашам. Алар без әти-әнигә каршы әйтү түгел, кырын караш белән күз ташларга да курка идек, диләр. Хәзерге балалар үзеңне урамга куып чыгармасалар, рәхмәт әйтерсең. Гафу итәрсез, тик дөресе шул бит инде, дигәннәр. Баланың әти-әнисенә каршы торуы, әлеге әхлаксызлык проблемасы ни белән бәйле? Җәмәгать, сәбәбе күптер инде. Бездә соңгы елларда Атлантик циклон, циклоннары күбрәк бит инде. Теге көнбатыштан килгән җилләр, алар күбрәк исә инде. Аларга ниндидер бер каршылык куеп булмый. Әгәр дә юлларда, юллар янында, әйтик, агачлар утыртылмаса, кыш көне буран каплап китә дә бит инде машиналар йөри алмый, хәрәкәтләнә алмый. Шуның шикелле, Ышыклап тора торган безнең утырткан урманнарыбыз юк. Атлантик циклоннарына, җилләренә каршы, кызганыч. Элек ул булган, элек ул дин булган. Дини тәрбия булган, Коръән булган, сөннәт булган. Гайшә анабыз әйтте бит инде, радыяллаһу анһа, Субханалләзи җәммәләр-риҗалә бил-лихйә. Аллаһ Тәгалә мактау булсын, ул ирләрне сакал белән бизәде. Һәм нәрсә диде? Вә җәммәлән-нисаә бил-хәя. Һәм хатын-кызны тыйнаклык белән, оялу белән бизәде, диде. Аллаһ Тәгалә бизәк биргән икән, карагыз әле. Хәзер бит инде бизәкне макияжда, димәк, каш ясауда, ирен күпертүдә, тагын бүтәндә күрәләр. Ләкин хатын-кызның иң зур бизәге оялчанлык дип әйтелгән. Элек шулай булган. Җәмгыять тотрыклы булган, хатын-кызда оят булган вакытта. Хәзер ул бизәкләр алышынган, димәк, чөнки акча эшләргә кирәк. Хатын-кызга бизәк дип, матурлык дип тагалар, димәк. Ә кемдер шул вакытта индустрия белән күп итеп, күп итеп акча эшли. Меңләгән, миллионлаган, миллиардлаган әйлән, долларлар әйләнә бу индустрия өлкәсендә. Бөтен дөнья, димәк, хатын-кызны бизәргә тырыша. Әл, я, әллә Аллаһ Тәгалә аларга бер дә матурлык бирмәгәнме соң дип уйлап куясың. Алла Тәгалә шундый хәшәрәт итеп, ямьсез иттереп бар иткәнмени? Никадәр, димәк, заводлар, фабрикалар эшләп тора, хатын-кызны матур итәргә әллә бүтән проблема юк, хатын-кызны бизәргә генә. Бөтенесе бизәргә. Тегеннән фигураны, димәк, юкартырга, битне тарттырырга. Без белмибез дә инде, әлхәмдүлилләһ. Ләкин гел яманлык хайван дәрәҗәсенә җитәрлек бит инде, җәмәгать. Тагын ничек бизәп була инде? Аллаһ Тәгалә бизәгәннән дә артыграк. Шуңа күрә оятлырак бул, ояла бел, димәк, тыйнаграк бул. Моннан да күркәмрәк нинди бизәк булырга мөмкин инде? Аллаһ Тәгалә биргән. Шулар, шулар алышына күрәсең бизәкләребез. Инде шундый да фикер ишеткән бар, әгәр дә, ди, ир-атның йә хатыны, йә балалары тыңламый башласа, аны да әйтелә бит инде, аты тыңламый башласа дип теге, атың тыңламый икән, димәк, Аллаһ белән синең арада элемтә өзелгән дип. Әйе, әйе. Ирләр үз үзләрен төзәтергә тырышкан, билгеле. Кәсепләрен хәләлгә көйләгән, гөнаһлардан арынган, тәүбә иткән, истигъфар кылган, Аллаһ каршында догалар кылган, гыйбадәттә булган, сораган, ялынган, ялварган. Аллаһ Тәгалә гаиләсенә бәрәкәт бирә торган булган, хатыны төзәлгән. Балалары төзәлгән, атланып йөргән аты, ишәге, дөясе төзәлә торган булган инде. Холкы-фигыле яхшыра торган булган шуннан соң. Менә бернинди инструмент та кирәк түгел бала тәрбияләгәндә, үзең белән Аллаһ арасындагы элемтәне дөресләсәң, Әйе, билгеле. Аллаһ калганнарны дөресли. Әйе. Аллаһның математикасы башкача дип әйтәбез инде без, димме? Ярар, хәзрәт, инде шушында килгәнегез өчен бик шундый плотный дип әйтәбез инде без аны. Теге шундый плотный программа булды, Аллаһка шөкер. Матур программа булды. Аллаһ Тәгалә разый булсын. Хөрмәтле Тамашачылар, исегезгә төшерәбез, бүген бездә кунакта Казаныбызның Рәхмәтулла мәчетенең имам-хатыйбы Рөстәм хәзрәт Ясәвиев иде. Рөстәм хәзрәт, монда килгәнегез өчен чыннан да Аллаһның рәхмәте булсын. Саубуллашабыз сезнең белән. Әссәламү галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһ разый булсын. Әссәламү галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, чыннан да инде балалар, Заһара, алар инде безнең чәчәкләребез, динебезнең чәчәкләре, тормышыбызның чәчәкләре. Шуңа күрә Аларны тиешле дәрәҗәдә, үзебез аңлаган дәрәҗәдә һәм үзебез гыйлем алган рәвештә тәрбияләргә насыйп булса иде. Вә үзебезгә дә әле тәрбия алырга насыйп булса иде дигән теләктә, нияттә саубуллашабыз сезнең белән. Әссәламү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.